Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасеншина. В рамках этого мы проводим большую работу. Яшьләр үзәгендә хисап җыелышы узды. Инженерлар лицее беренче карлыгачларын очыра. Канәгатьләндерелмәгәндә акчасыз да калган әлмәтле кыргылдарларга юлыккан. Яшьләр белән эшләү Әлмәттәге өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Алар бүген безнең шәһәрнең таянышы булып торалар. Бик күп кызыклы чаралар үткәрәләр. Яшьләр үзәгенең актлар залында балалар һәм яшьләр эшләре идарәсенең хисап җыелышы узды. Очрашу ничек узганын безнең төшерү төркеме күзәтте. Для того, чтобы нашей молодежи было интересно. То есть наша главная задача это, чтобы наша молодежь оставалась в городе, не переезжала. Безнең яшьләр төркеменә 14 яшьтән 30 яшькә кадәр булган гражданнар керә. Бу бик зур иҗат һәм хезмәт резервы. Алар белән балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе эш алып бара. Идарә хезмәт коллективының хисап җыелышында узган елның уңышлары һәм казанышлары турында сөйләделәр. Молодежный центр имени 50-летия города Альметьевск является центром притяжения. Яшьләр үзәге яшьләрне җәлеп итү үзәге булып тора. Ул безнең шәһәр йөрәге. Ул безнең шәһәр үсешенә, яшьләр үсешенә үз өлешен кертергә тиеш. Свою лепту в развитие нашего города, развитие молодежной политики. Мәгариф, балалар сук-байлыгы өлкәсендәге проблемаларны хәл итү, яшьләрнең һәм яшь гаиләләрнең үз-үзләрен тоту өчен уңай шартлар тудыру, балалар һәм яшьләр эшләре идарәсенең еллык хисап җыелышында бу һәм башка күп кенә мәсьәләләр турында фикер алыштылар. Смогли окунуться в атмосферу предприятий, где сама молодежь. Без яшьләр үзләре нинди дә булса чаралар оештыра торган предприятиелар атмосферасын тоя алдык. Булар барысы да яшьләр катнашында, барысы да яшьләр өчен формуласы астында үткәрелә. Безгә аларның фикерен, мәнфәгатьләрен ишетү мөһим. Моның кысаларында без зур эш башкарабыз. Который молодежи интересно, и в рамках этого мы проводим большую работу. Очрашуның төп спикеры хәрби комиссар Ришат Сабиров булды. Ул хәрби комиссариат эше турында сөйләде. Җыелыш барышында Әлмәтнең эшләүче яшьләре аерым ирекле отрядның миномет батареясы командиры Рөстәм Зарипов һәм Дамир Батталов белән очрашты. Алия Байрамалова, Илгиз Шарифзянов, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Күптән түгел районнарда яшьләр сәясәте учреждениеләре өчен социаль әһәмиятле проектларны гамәлгә ашыру өчен грантлар конкурсына йомгак ясалды. Грантлар бәйгесендә Татарстан Республикасының 40 муниципаль берәмлеге катнашты. Яшьләр сәясәте өлкәсендә социаль әһәмияткә ия проектларны тормышка ашыру өчен шәһәр һәм районнарның 73 муниципаль яшьләр сәясәте учреждениесеннән, шул исәптән 20 форпост учреждениесе, 18 яшүсмерләр клубы, 22 яшьләр үзәгеннән гаризалар бирелде. Нәтиҗәдә иң яхшы 33 проект 28 миллион сумга якын акча алды. Әлмәт районының 2 проекты җиңүчеләр арасына керде. Татарстанда яшьләр хөкүмәтенең яңа составына кергән теләүчеләр өчен гаризалар кабул итү кампаниясе башланды. Яшьләр хөкүмәте ул министрлар кабинеты каршындагы төрле юнәлешләрдә яшьләргә ярдәм итү чараларын үстерү буенча иҗтимагый совет. Татарстан яшьләр хөкүмәте әгъзалары алдында түбәндәге бурычлар тора. Квартал саен 14:35 форматында яшьләр белән очрашулар үткәрү, агымдагы ведомство дәүләт программалары һәм ярдәм чаралары турында яшьләргә мәгълүмат бирү, проект офисларының эшен алып бару, Татарстанда яшьләргә ярдәм итү мөмкинлекләре һәм чаралары буенча анализ формалаштыру, шулай ук һәр ведомствода яшьләр белән эшне анализлау. Гаризалар 2022 елның 27 июненнән 27 июленә кадәр Молпров РТРУ сайтында кабул ителә. Мәктәпләрдә чыгарылышлар дәвам итә. Кичә Калабызның инженерлар лицейында чыгарылыш кичәсе узды. 11 сыйныфны тәмамлаучы егет-кызларның якыннары, укытучылары җыелган бәйрәмдә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Инженерлар лицей 2020 елда Татнефть компаниясе ярдәме белән төзелә. Яңа форматтагы заманча мәктәп быел 43 укучысын олы тормышка чыгара. 2 ел биредә өлкән классларда укыган егет-кызлар арасында 3 медалист та бар. Аларны тормышларында бу җаваплы мизгел белән район башлыгы Тимур Нугманов котлады. 2 ел дәвамында укытучыларның хезмәт нәтиҗәсенә рәхмәт белдерде. Алене вручается аттестат особого образца, золотая медаль. Благодарственное письмо за успехи в учебе, высокие результаты за ЕГЭ по русскому языку и математике. Бәйрәм кунаклары арасында Татнефть хәйрия фонды директоры Ринат Мамин да бар. Ул үз чыгышында мәгариф һәм иҗтимагый инфраструктураны үстерү Татнефть өчен төп иҗтимагый юнәлешләрнең берсе булуын ассызыклады. Мы активно сейчас развиваем и искусственный интеллект, и биотехнологии. Это очень перспективные направления, за которыми мы уверены будущее. И поэтому мы системно работаем над тем, чтобы от школьной скамьи до рабочего
место наши дети, делая осознанный выбор, приходили и могли реализовать себя. Әлеге егет-кызлар инженерлар уйлап табышларга кытлыкны каплауда зур көч булачак. Аларның күбесе булачак һөнәр итеп шул өлкәне сайларга җыена. Хочу поступить в ВУЗ, в сферу IT и двигаться в этом направлении. Все-таки за IT будущее. Немного волнительно, грустно, радостно. Бераз дулкынландыргыч, моңсу да, күңелле дә. Мәктәп еллары тамам. Алга таба нәрсә булу, кайсы университетларга керүбез, алга таба сыйныфташларыбыз белән аралашачакбызмы икәне билгесез булуы дулкынландыра. Дальше общаться со своими одноклассниками. Халык кыргылдарлар шелтәренә эләгүен дәвам итә. Интим массаж алырга теләп, Әлмәтле 160 мең сумнан артык акчасыннан колак кага. Тулырак алдагы сюжетта. Әлмәттә яшәүче 23 яшьлек Ират интернеттагы игъланнар сайтларының берсендә интим массажга заказ бирергә тели. Башта ул хезмәт тәкъдим ителүчеләргә 1500 сум акча күчерә. Шуннан соң аңа билгесез номердан шалтыраталар һәм тагын акча күчерергә күндерәләр. Ир кеше шикләнә башлый, хезмәт күрсәтүдән баш тарта һәм акчаны кире кайтаруларын сорый. Тик заказны гамәлдән чыгару җиңел түгел икәнен хәбәр итәләр. Администратор сүзләренә караганда, өстәмә рәвештә тагын 60 мең сум күчереп, бер юлы 2 түләү каналы ябырга кирәк булуын хәбәр итә. Ир бу сумманы күчерә һәм администраторга шалтырата. Трубканы билгесез ир ала һәм тагын 1 миллион сумнан артык акча таләп итә башлый. Баш тарткан очракта аны табарга, кыйнарга, аңа наркотиклар ташлап полиция хезмәткәрләренә тапшыру белән яный. Зыян күрүче куркып кала һәм тагын 80 мең сум акча күчерә. Тик җинаятьчеләр моның белән генә тынычланмый һәм тагын 70 мең сум таләп итә башлый. Шуннан соң зыян күрүче полициягә мөрәҗәгать итә. Нәтиҗәдә зыян күрүче кыргылдарларга 163 мең 250 сум акча күчерә. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча матбугат хезмәте материаллары буенча Алия Байрамалова яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай шәһәренең Төбәкне өйрәнү музее каршында Азнакай сувенирлары йорты ачылды. Әлеге чарада район җитәкчелеге мәдәният хезмәткәрләре ветераннар советы катнашты. Бу хакта махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сөйли. Азнакай төбәгендә элек-электән кул эше осталары күп булган. Бүгенге көндә дә бәйләүчеләр, тегүчеләр, төрле картиналар иҗат итүчеләр, сувенирлар ясаучылар шактый. Сувенирлар йортын ачуның төп максаты да шушы талант ияләренең иҗат җимешләрен халыкка таныту, дөньяга чыгару. Татнефть компаниясе ярдәме белән төзелгән бу бина Нефтчеләр урамына, Төбәкне өйрәнү музее янәшәсенә урнашкан. Шәһәребезнең үз бренды булырга тиеш, диде район башлыгы Марсель Шайдуллин чарада катнашучыларны сәламләп. Чынлап та бу инде бер зур бәйрәм кебек бүген. Андый сувенирлар йорты бик тә кирәк. Чөнки безнең сувенирларыбыз да бик күп, шундый матур җирләребез дә бик күп, Чатыр тавыбыз. Шундый бийек республикада иң бийек тауларның берсе булып тора. Күрәмне күреп торабыз, күпме безнең рәсемнәр, күпме аларның монда ясалган шундый матур сувенирлары. Азнакай сувенирлары йортын тантаналы төстә ачканнан соң җыелган халык чират турып эшкә узды. Бездә бит оста куллы кешеләр зирә күп. Нинди генә матур гына әйберләр эшләмиләр. Монда искиткеч картиналар, кружкалар, тәлинкәләр, магнитлар, курчаклар, нәкышлы сөлгеләр дә үз урынын тапкан. Бүген ачылган Азнакай сувенирлар кибетендә төбәгебез осталарының гына түгел, бәлки Әлмәт, Чаллы, Казан кебек башка шәһәрләрнең дә кул осталарының хезмәтләре куелачак. Азнакай сувенирларының беренче сатып алучысы Алсу Габделхакова үз тәсирләре белән уртаклашып, һәммәбезне дә яфраклы чәйгә дәште. Бүген менә шушы төбәктә, Азнакай төбәгендә шундый гүзәл, матур бер кибет ачылды дип әйтик инде. Чөнки монда сувенирлар, алар инде бүләк буларак сатып алучылар булыр дип уйлыйм. Менә мин үзем беренче бүләгемне, менә үзебезнең традицион чәйгә багышланган самавыр. Шуның кадәр матур эшләнгән, ясаучыларына билгеле зур рәхмәт. Куллары оста икән, исән сау булсыннар. Менә сувенирларга килгәндә, әле тагын бу кибет инде байыр дип уйлыйм. Ассортименты киңәйер дип уйлыйм. Минем үземдә дә кайберләр бар. Бик матур, бик матур. Безнең Азнакайыбызга гына хас булган милли бизәкләрне дә табарга була монда дип сөйләде музейның экскурсоводы Гөлфия Мустафин. Әлбәттә, бүген ниһаять безнең белән шушындый бик матур Азнакай сувенирлары дигән кичкенә генә кибетебез ачылды. Шуннан да безнең Азнакай төбәге элек-электән үзенең кул эшләре осталарына бик күп булган, кул эшләре осталары күп булган. Һәм бүгенге көндә дә менә чигүчеләр, бәйләүчеләр, төрле матур картиналар иҗат итүчеләр, сувенирлар ясаучылар
бик күп безнең азнакайыбызда. Аларны санап бетерү мөмкин түгел. Менә шулай Азнакайда тагын бер үзенчәлекле бина ачылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.